Әлфия Авзалова исемендәге фонд халкыбызның җыр сәнгате традицияләрен саклау һәм алга табада дәвам итү максатыннан оештырылган. Аңа ирешүдә Әлфия Авзалова исемендәге үзәкнең өлеше зур. Мәшһүр җырчы үзәгеннән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Әлфия Авзалова үзәгендә тормыш кайнап тора. Җыр осталыгын арттырырга теләүчеләр остаханәләргә килә, яшь башкаручыларны таныту максатыннан иҗат кичәләре оештырыла. Үзәкнең кечкенә генә сәхнәсе зур иҗатка тәҗрибә туплау мәйданчыгы. Бу үзәк тәк тормый, гел эшли. Менә квартирниклар, экскурсия, интерактив экскурсиялар балалар өчен 8-9 класста укый торган балаларга, мәктәп укучыларына, музыкаль училищеларына, институт культуры, менә алар монда килеп мастер-класслар, экскурсия интерактивный һәм квартирниклар. Менә студентлар монда килеп рәхәтләнеп эшләргә тиеш. Татар халык җырын башкарып Россия күләм танылу алган Сәйдә Мөхәммәтҗанова Әлфия Авзалова үзәгендә үз кеше. Гел фонд оештырган чараларда катнашып килә, бүген ул сәхнә түрендә тамашачылары белән очрашты. Мондый чараларны бик көтеп алам, бик яратам, чөнки мондый чараларда син алар ничектер күңелгә якынрак, рәхәтрәк, ихласлыракмы дип әйтүем. Һәм инде монда син яраткан җырларыңны җырлый аласың, җырланмаган җырларыңны җырлый аласың. Шуңа күрә мин бу кичәне әлбәттә зарыгып көттем. Зарыгып көткән чарада аның иҗатташ дусты Башкортстаннан Илнар Шәрәфетдинов та катнашты. Аларның дуэт булып җырлаулары да Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль конкурстан башланды. Икесе дә фестивальнең 1нче дәрәҗә лауреаты. Дуэт рәвешендә җырлаганда ул инде бик мөһим эш. Бер-берең өчен алтын уртаны табып, бер-береңгә дә ике җырчыга да уңайлы булу өстендә ул эшләү бик мөһим. Һәм без моның өстендә эшлибез һәм моны әлбәттә кайгыртабыз. Күңелгә җыр булып килеп кергән яшь җырчылар арасында Сәйдәнең үз урыны бар. Иҗат кичәсенә килә алмаучылар социаль челтәрләр аша турыдан-туры карады. Тамаша кылучылар арасында Австралия, Индонезия кебек илләрдән дә үз фикерләрен язучылар булды. Димәк, башкару осталыгы тиешле дәрәҗәдә булса, җыр тәрҗемәсез дә йөрәккә үтеп керә. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.